Беренсе хат юлдары Наил Мөгаллим улына юллана. Һаумыгыз, хөрмәтле редакция хезмәткәрләре. Быел бездә зур байрам. Атайыбыз, бабайыбыз, олатайыбыз Наил Мөгаллим улы Дилмөхәмәтовка 2 яшь. Ул Каридел районы Янсәет авылында 1941 елның 1 апрелендә дөньяга килә. Әлеге көндә лә шунда яшәп дөнья көтә. Кадерле атайыбызга уңайы сыкканда йөрәк түрендә елган иң йылы хистәребезне юллайбыз балаларыгыз. Наил Мөгаллим улы тормыштың асыһын да, сесүһен дә күргән кеше. Ул авылдагы мәктәптә төп белем ала ла, ял белмәй эшләй башлай. Тракторист һөнәрен үзләштерә. Үз гомеренең 45 елын ошо һөнәргә багышланы. Бихисап мактау кагыдары, грамоталар, аксалата премиялар белән дә бүләкләнде. Әсәйбез Биби Әсмә Фәтхинур кызы менән 3 бала тәрбияләп үстерде. Улы Флорид атаһы юлын хайланы, механизатор, кызлары Лидия һәм Нәсимә укытучылар. Тик әсәйбез генә был бәхетле минуттарны күрә алмай бик иртә гүр ияһе булды. Кадерле кешебез безне аякка бастырып, улы юлга сыгаргансы күп хынаудар да үтәргә туры килде. Безне ел ямгыр тейдермәй үстереп, яратып һөеп, гаделлеккә өйрәткәнең өчен рәхмәт һиңа атай. Һин тормыш авырлыктарын еңә киләһең, балаларыңа, тугандарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрһәтеп яшәйһең. Атай, һин ян-янсәрдәреңә лә ягымлы, хәстәрлекле, бала күңелле олатай. Әсәйбез бакыйлыкка күскәс атайыбыз эргәһенә иптәш булып яхшы, акыллы, сабыр хоклы булган Рәзифә апай килде. Улар хәзер 30 елга якын кулга-кул тотынышып тату гомер итәләр. Мал-туар, кош-курт асрайдар. Кадерле атайыбыз, һине матур гомер байрамың белән ихлас күңелдән котлайбыз. Һиңә булган якты, матур теләктәребез икһез-сикһез. Сабырлыгың, миһербанлыгың, саф күңелең өчен без һиңә бик рәхмәтлебез. Һин безнең таянысыбыз, яклаусыбыз һәм хаклаусыбыз. Безне үстереп кеше иткәнең өчен рәхмәт укып, озын гомер теләйбез. Киләсәктә дә Рәзифә апай менән бер-берегезнең күңел яктылыгын, ян йылыһын тоеп, тыныслыкта, муллыкта, һаулыкта мең яшәргә насыйп итһен Ходай. Котлы булһын атай туган көнең. Без барабыз ошо теләктә. Бүгенгеләй шат елмайган идең, шатлык өстәй безнең йөрәккә. Тормышта һин ныклы терәкһең, безнең өчен һәр сак кәрәкһең. Ердә кояш нуры балкыгандай һин балкыйһың безнең күңелдә. Тормышыбыз һинең менән матур, рәхмәтле бит һиңә мәңгегә. Һин булганда без бәхетле, һинең менән якты көнебез. Безнең менән һин дә бәхетле бул, һиңә озын-озак гомер теләйбез. Иң изге теләктәр менән кызың Лидия, кияүң Дамир, ян-янсәрдәрең Айгөл, Алина, Радмир, кияүң Вильнур, Андрей, тугандарың Аделина, Айнур, Максим, Элеонора, Даниэль. Ошо теләктәргә кушып йыр бүләктә тапшырһагыз ине дип котлау сәламен тамамлай якындарыгыз. Хөрмәтле Наил Мөгаллим улы, киләһе йыр һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз. Атайлы йорт, атылы йорт, төзек ипле маллы йорт. Атайлы йорт, кунаксыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усагында үлмәт ут. Арбалы йорт, салгылы йорт, был йорттан искитмәт кот. Гөрб-гадәтен һаклаган, нигедле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, урайлы йорт, тальян мыңлы йырлы йорт. Гөрб-гадәтен һаклаган, нигедле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, урайлы йорт, тальян мыңлы йырлы йорт.
тупан қаршы алған, табынылы йұрт туғансыл йұрт, фатихаһын биріп қалған, бисмиллалы ғазиз йұрт. Ғырб ғадатын хақлаған, нигіділі йұрт нұрлы йұрт, балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальян мұңлы йырлы йұрт. Ғырб ғадатын хақлаған, нигіділі йұрт нұрлы йұрт, балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальян мұңлы йырлы йұрт. Балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальян мұңлы йырлы йұрт. Атайлы йұрт, изге йұрт. Атайлы йұрт, изге йұрт, бұл йұрттан ес кетмәс.